Саба Дулкынары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәйрле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта Бердәм Россия сәяси партиясе депутатлары Саба районында канлы сугыш еллары онытылмый. Район делегациясе тарих эзләре буйлап Суслонгер җиренә сәяхәт кылды. Ак яулыклы әбиләргә озын гомер телибез. Нәфисә Мифтахова 90 яшьлек юбилейын каршы алды. Узган атнада Бердәм Россия сәяси партиясе депутатлары безнең районга эш сәфәре белән килде. Аларны Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов һәм башка җаваплы кешеләр озатып йөрде. Бердәм Россия сәяси партиясе депутатлары безнең районда еш була. Делегация составында 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Ирек Зиннуров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков, Бердәм Россия региональ сәяси партиясының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Светлана Гыниятуллина, аларның ярдәмчеләре һәм башка рәсми затлар бар иде. Депутатлар дәүләт программасы буенча башкарыла торган эшләрне оештырып җибәрүдә үзләреннән зур өлеш кертәләр, этәргеч бирәләр. Бу юлы алар район җитәкчеләре озатуында иң элек Олимп, ял һәм сәламәтләндерү паркы белән таныштылар. В январе 2018 года Республиканский координационный совет депутатских объединений дал старт первому республиканскому конкурсу на лучшую организацию работы фракций в представительных органах муниципальных образований. Всего у нас в республике 47 фракций. На сегодняшний день 22 из них подали заявку на участие в данном конкурсе. Данный конкурс у нас будет состоять из двух частей. Во-первых, мы выезжаем в муниципальное образование, знакомимся на местах с работой депутатов, составом депутатской фракции, с теми проектами, с теми мероприятиями, с теми яркими событиями, которые присущи жизни депутатской фракции. Знакомимся, как депутаты претворяют в жизнь наказы избирателей, которые были высказаны в рамках сходов. А вторая часть, уже после завершения выезда, это изучение тех материалов, которые будут представлены депутатскими фракциями. На сегодняшний день мы посетили 11 муниципальных образований. Сабинский район у нас 12-й в рамках этого конкурса. Сегодня заявлена очень интересная тема. То есть мы посмотрим, как реализуется программа благоустройства территории в Сабинском районе. Надеюсь, что наше мероприятие будет ярким, запоминающимся, и встреча с депутатским корпусом Сабинского муниципального района навсегда останется в памяти оргкомитета и жюри. Сабалылар әлеге паркны кыска вакыт аралыгында үз итәргә өлгерде. Хәер, бу матурлык белән үзебезнекеләр генә түгел, читтән килеп хозурланучылар да шактый. Поселок городского типа Богатые Сабы за последнее время претерпел большие изменения. В 2014 году жители поселка написали обращение в фракцию «Единой России» с просьбой построить и создать условия для развития детского населения. И вот мы сейчас видим в 2018 году то, что все эти условия есть. Построена очень большая, огромная площадка, стадион «Олимп», на которой дети могут заниматься различными видами и направлениями спорта. Мы с семьей часто приезжаем в выходные здесь проводить время. Эшләнгән һәм башкарыласы эшләр белән якыннан танышканнан соң рәсми затлар яңа төзелеп килүче Саба арена спорт үзәгенә юл алды. Төзелештә эш 1 минутка да тынып тормый. Объектны тапшыру вакыты агымдагы ел азагына билгеләнгән. Эшке эшләрдән кала тышкы якны төзекләндерергә кирәк, ә моның өчен һава торышының да уңай булуы мөһим. Инде менә ничә ел безнең районыбызда яңадан яңа белем һәм тәрбия бирү өчен мәктәпләр, бакчалар, мәдәният үзәкләре һәм спорт биналары, парклар төзекләндереп килә, яңалары ачыла. Менә хәзерге Саба арена спорт бинасы ул безнең Саба гимназиясе янында урнашкан. Чөнки әлеге вакытта гимназиядә 1000-нән артык укучы белем ала һәм физик тәрбия дәресләрендә спортзалда шөгыльләнү авырлыклар тудырды. Һәм көндез укучылар әлеге бинада физик тәрбия дәресләрендә шөгыльләнә алса, кичләрен яшьләр өчен барлык шартлар да тудырылачак. Әлеге матур биналар өчен районыбызның
чәчәк атуында өлеш керткәннәр өчен без Татарстан Республикасы дәүләт җитәкчелегенә, районыбыз җитәкчеләренә бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Алга таба да районыбыз матурлансын, чәчәк атсын һәм үз чиратыбызда без дә үз өлешебезне кертергә сүз бирәбез. Соңыннан район хакимияте бинасының актлар залында райондагы депутатлар катнашында киңәйтелгән утырыш булып узды. Иң элек тантаналы шартларда Бердәм Россия сиясәт партиясына алынучы Рәзинә Билалова, Руслан Сафин, Ләйсән Таипова, Миләүшә Шакирҗановага партия билетлары тапшырылды. Беренче көн тәртибе буенча Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев җирлектә башкарылган эшләр буенча чыгыш ясады. 7 меңләп кеше яши торган җирлектә соңгы елларда яңа парк, чаңгы базалары, трасса, универсаль спорт майданчыгы сафка басты. Депутатларга киләчәктә яңа бассейн яки пляж урына, шулай ук тимер юл аша үтүче җәяүлеләр күперен төзекләндерү эшен башлап җибәрүдә ярдәм итүләрен сорап мөрәҗәгать итте. Җыелышта район советы депутаты Миша авыл җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллин да сөйләде. Эшләгәннәргә хисап тотудан тыш ул лесхозда гаилә белән ял итү урыны, яңа яр буе булдыруда ярдәм итүләрен сорап аның проектын тәкъдим итте. Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасановның чыгышы махсус видеороликны караудан башланды. Байлар сабасында башкарылган эшләр буенча ул да тәфсилләп сөйләде. Булардан тыш килгән депутатларны җирлектә эшләүче депутатлар халык белән ничек эшләй, очрашулар уздырамы дигән сорауда кызыксындырды. Работа оценивается по условиям, которые создают депутаты, наверное, и ваше руководство, аппарат, исполнительный комитет, ну все руководство вашего района. И сегодня перед собранием, перед заседанием я в очередной раз проехался по вашему населенному пункту, увидел те условия, которые для проживания созданы, они великолепные. И, наверное, вот это и есть главный результат и главная оценка работы депутатской фракции. Байлар сабасында да башкарасы эшләр әле шактый. Халык телендә Бауман исемен йөртүче ябык урамны матурлау, төзекләндерү эшләре көтә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков илдә барган үзгәреш, реформаларның һәр нечкәлегеннән хәбәрдар булырга кирәклеген ассызыклап үтте. Обратиться к вам как депутатам, но не проявить сейчас уже мобилизацию и внутреннюю, и внешнюю у себя здесь на местах. С учетом того, что мы видим, что по некоторым регионам определенные протестные голосования, не против, там, может быть, чисто партии Единой России, а против определенных решений, в частности, связывается с пенсионной реформой. И, соответственно, идет уже увеличение протестов и публичных, и на выборных этапах всех уровней. Это говорит о том, что тенденция будет нарастать в связи с, может быть, определенной частью населения не согласие с теми реформами, тем курсом, который взяла Единая Россия. Здесь мы должны очень внимательно сами для себя изучить и выступление президента, и Генерального совета, документы, которые видно в рекомендациях о тех изменениях и гарантиях, социальных гарантиях для пенсионеров. Узган атнада Саба һәм Теләче муниципаль районы делегациясе тарих эзләре буйлап Суслонгер җиренә сәяхәт кылды. Бу нинди урын? Безнең яклар белән аны нәрсә бәйли? Бу хакта тулырак Әлфия Мөбәрәкова репортажында. Бөек Ватан сугышы елларында Марий Республикасының Суслонгер хәрби лагерында газап чеккән якташларыбыз истәлегенә Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында хәтер ташы куярга барабыз дигәч, хисләр ташкыны биләп алды. Минем әбием Хәнифә бабаемның шушы лагерда газапланып, салкыннан, ачлыктан, ялангачлыктан җәфа чигеп яшәгәнлеген сөйли иде. Әбием зур капчыкка азык-төлек тияп, җилкәсенә салып, Суслонгерга бабай янына үзе җәяү барган кеше. Мондагы хәлләрне күп сөйләде ул безгә. Ачы күз яшьләре аша сөйләде. Беренче тапкыр Суслонгерга баргач, бабагызны чүплектә очраттым. Берәңге кабыгы эзләп йөри иде. Ә икенче баруымда юан бүрәнәне 2 кеше тотканнар да каядыр баралар. Бер агач төбенә ашарга утырдык. Андагы кибәк, андагы бет,
солдатлар моңа ничек түзгәннәрдер ди әбием. Бу сөйләүләр инде артта калды. Без Суслангерга килдек. Күңелдәге уйлар асты-өскә килделәр. Димәк, юлыбыз бабайлар йөргән юллардан үтәчәк бит. Республика хәрби комиссариатының Саба һәм Теләче районнары бүлеге начальнигы Фәниз Закиров җитәкчелегендәге делегация Суслангер җирендә. Куе кара урман. Монда гел нарат агачлары гына үсә. Кулга тотардай берни дә юк. Биредә бары тик мук үсә. Башка берни дә күренми. Менә без басып торган бу җир тимер юл үткән калкулык. Нәкъ менә шушы җирләрдә землянкалар булган. Үз вакытында ул тимер чыбыклар белән уратылып алынган. Бу урыннар сары кымлык. Биредә иткәнемчә берни дә үсми. Безне биргә туплап алып килүче кеше ул Теләчедә яшәүче Рифкат абый Шафиков. Суслангер урманына минем балачакта ук күңелгә кирип калган инде. Монда сугыштан соң әти мине ертеп тегермән өенә төшә торган, үзе белә ертеп. Анда инде сугыштан кайткан ирләр шушы Суслангер урманы турында сөйләр, бик җафаланып, ачлыктан, салкыннан тилмереп үлгәннәр инде. Шунда калакка кирип калган инде. 125 еллык үтеп киттем. Юшкарлыга таба. Ул вакытта киргә караңга калган. Инде быел менә шушы җирләргә аяк басарга насыйп булды. Мен мондай урын икән дип белмидер инде. Карап җиргәстен анда башка җирләрдән Юртнусланнан куйганнар инде область. Башка шундый бер уй килде. Ничә бездәген куймыйбыз әле дип. Мен инде кайткач балалар белән киңәштем дә, алар күтәреп алдылар. Тагын бер атна уйлап җырдым. Ана Рәис Нурга киттем инде. Мәйтә шундый. Ул күтәреп алды инде. Именно бүген шушында инде хәтер ташы куярга җыелдык. Биредә ничектер бөтен җир шумлы кебек. Тирән тынлык хакимлек итә. Лагерның нәкъ капкасы урынында Югары Услан, Балташ районнарының обелискалары янында Саба һәм Теләче районнарының хәтер ташы да урын алды. Шардуганлап алынган истәлек ташына күпме газап кичергән якташларыбызның рухы гүя һәйкәл булып кайтты сыман. Монда сизәсездер, монда дух та икенче, энергетика да, тарихны берничек тә онытырга тиеш түгелбез. Без аны оныта алмыйбыз да. Безнең вакытта җирләрдә яшәгәннәр, тырышканнар, тырмашканнар. Инде без үзенең эчке дөньясын, үзенең кешелеклеген күрсәтеп, һәм бөтенебез исеменнән кайтып елга бер көнме, берничә көнме менә шушы җиргә килеп, дугалар кылып китә торган булырбыз. Авылдашлар, райондашлар менә һәм гомумән бөтен ил халкы инде рухына дуа булып ишсен, урыннары җәннәттә булсын. Инде көннәре аяз булсын, сугыш афәтләре күрергә язмасын балаларыбызга. Барыбызга сау сәламәт булык. Киләсе елларга да Алла юса бер-беребезне югалтмыйса, шу төшкә килеп дуга кылсак бик әйбәт булыр. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Безнең делегацияга Балык Бистәсе районы вәкилләре дә килеп кушылды. Бу җирне минем Суслангерны бик күрәсем килгән. Безнең авылда менә авылдан сугышка китүчеләр 3 кешенең берсе шушыннан узган, минем әтием дә шушыннан узган. Әтинең абыйсы 23 елгы, менә шул 23 елгы сугышка китүчеләрнең 100 кешенең өчесе генә кайткан. 97% 23 елгыларның сугышта калган. Менә әтинең абыйсы да сугышта калган. Шуңа күрә кемнән генә сорасаң дагы шушы җир турында, бу военный лагерь турында бик куркыныч хәлләр сөйлиләр. Әле ансыгына да түгел. Бу элекке чорда монда 30-40 елларда репрессияләнгән кешеләр монда җибәрелгән. Монда Кырым татарлары сөрелгән. Монда бу лагерь теге сугыш лагере гына түгел. Монда элегелектән менә шушы военный пленныйларны, репрессированныйларны җафаланган, нужа күргән җир бу. Менә мәсәлән, мин беләм Зөфәр абыйны. Зөфәр абый инде ул Азатлык мәйданында
заманында ачлык тоткан кеше, Ельцинның башына кәләпүш тидергән кеше, Зөфәр абый да әле ул исән, менә шушы концлагерь аша узган, менә аның сөйләменнән бер генә әйбер. Печән чапканда кисәкмәстән артларына күсәк белән суга торган булганнар. Әгәр егылса шунда үлеп калган, егылмаса эшелоннар белән сугышка затканнар. Бүген искиткеч монда мин моны истеп кенә беләдерим, монда күреп үзен килеп күргәч бөтенләй башкача икән. Рифкат абыйга бик зур рәхмәт, мин аның белән бик дус. Әле ул чакырып монда алып килмәсә, күрмәгән булыр идек. Монда уйланырлык әйберләр бик күп әле. Суслангерның хәзергә кадәр архивы юк. Шуңа күрә монда күпме солдат булганы да, күпмесе үлгәне дә төгәл генә билгеле түгел. Әйтүләренә караганда 300 Татарстан кешесе үлеп калган. Суслангер лагерының исеме дә үлем лагеры. Әлеге лагерга килеп эләккән солдатлар бик күп газап кичергәннәр. Аларга тиешле ризыкны командирлар базарларга чыгарып саттырганнар. Киемнәрен дә бирмәгәннәр, аларны да саттырганнар. Өйләреннән алып киленгән ризыкны алар талап алганнар. Кызыл армиячылар газапларга түзә алмыйча урман эчендәге көмеш күлгә сикергәннәр. Менә ул күл. Без аның янында да булдык. Андагы хәрби машина һәм кеше сөякләре һаман да шул килеш ята икән. Күлнең тирәнлеген беркем дә белми. Шушы көнгә кадәр әле ул тикшерелмәгән. Тагын шунысы бар, көмеш күлнең суы бик салкын диләр. Җәен дә, кышын да бер үк температурада тора. Без кичкенә вакытта бу тирәләргә килә идек. Ничектер бүрлегән җыярга да килә идек. Ниндидер шумлы һәм ыңгырашкан кеше тавышлары ишетә идек. Шуңа күрә безгә өлкәннәр бу тирәгә килмәскә киңәш бирәләр иде дип сөйли безгә Галина Лихачева. Көмеш күл буенда Корбан шалып, Коръән укылды. Тирә-юньгә изге дога яңгырады. Барабыз дигән ишеткәч, миңа инде уй килде тагын җурладагы арвахларга атап Корбан шалып, Коръән укыту. Мана инде Корбан айы булмаса да, менә шулай рөхсәт ителә икән инде Корбан шалып. Менә Коръән укыткач инде, менә шу арвахлар рухына дип рухлары шат булсын инде. Күпме газаплар, ниләр күргәннәр. Бездән менә шу барсы дагын безнең гаиләбез исеменнән инде райондашлар, авылдашлар исеменнән дага булып ирешсен. Мындагы җәзалау, үтерү, мәсхәрәләүләргә солдатлар әлбәттә түзә алмыйлар. Ничектер бер егет качып китә моннан. Ул барысын да әтисенә кайтып сөйли. Әтисе маршал Ворошиловка җиткерә бу турыда. 1943 елда Ворошилов үзе килә һәм тикшергәннән соң лагерь начальнигы, командирлар атып үтерелә. Шуннан соң гына биредә бераз тәртип салына. Балаларыбыз киләчәк булган сугыш афатын күрмәсеннәр. Инде менә ничә еллар тыныч тормышта яшибез. Күкләребез аягыз булсын, елларыбыз тыныч булсын. Амин. Рифкат абый белән сөйләшкән сайын аннан яңа мәгълүматлар аласың. Шәфкать тулы йөрәгенә сокланасың. Арвахларның җаны тыныч булсын диеп, барсын да эшләргә тырыша ул. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шундан да инде менә бу Суслангер җирләре без инде мәктәпләрдә укыдык, тарихны ишеттек. Әлбәттә инде ул безне кайгылы бер җир буларак шундан да искә төшерә, чөнки монда якташларыбызның, якыннарыбызның шушында инде авыр кичерешләре дип әйтик, газапланулары әлбәттә инде ишетеп һәм инде тыңлап өлкән буын кешеләренә инде шуңа күрә ул безне менә шушындый җирлек буларак искә төшерә. Бүгенге көндә инде безнең бу җирлеккә килүебездә һәм инде моннан китүләребезнең шундый уйлар дигәндә, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә без бик тыныч, матур, рәхәт тормышта яшибез икән. Шуннан да инде безнең менә шушы бабайларыбыз шушы тыныч тормыш булсын дип нинди авырлыклар кичергәннәр, шушы ватаннар матур булсын дип, киләчәк матур булсын дип күпме үзләрен корбан кылганнар. Инде аларга һәрвакыт хәер дугада булырга кирәк дигән уйларыбыз белән китәбез. Инде шушында килеп Аллаһның рәхмәте белән шушында килеп дугалар кылдык. Инде әлбәттә ватанны сакларбыз дип чыгып киткән сугышчылар инде алар Аллаһ юлында чыгып киткән. Инде аларга безнең дугаларыбыз барып ишсә иде, алар рәхмәтендә булсалар иде. Менә кайтыр юлга чыгабыз. Урман эченнән Суслангер шәһәр җирлегенә кадәр 15 чакрым. Иске,
тузган, җиргә сеңәргә торган гасыр кичкән йортлар. Бу урамнардан безнең бабайлар да узган. Аларның күз карашы нәкъ менә шушы агачларга, йортларга төшкән. Алар бу узган юллардан кире туган якларына әйләнеп кайта алмадылар. Моңа кадәр һаман яшеренеп килгән Суслонгер тарихы бер ачылыр микән? Аның йомгагы сүтелә башлады инде, тик озакка сузылмасын иде. Гасыр шаукымы, тарих үлгәннәрнең кабрен белергә чакыра. Октябрь айы якынлашу белән өлкән буынга игътибар тагын да арта төшә. Алар белән очрашулар үткәрелә, өйләренә барып хәлләрен белеп, күчтәнәчләр тапшырыла. Бу көннәрдә без Шәмәрдән авылында яшәүче өлкәннәрнең, Бөек Ватан сугышы ветераннарының хәлләрен белеп кайттык. Шәмәрдән авылында яшәүче ветераннарның берсе Фәйзрахманов Фәтхрахман Фәйзрахман улы. Ул үзе тумышы белән Балташ ягыныкы, сугышка да мине кеше урынына җибәрделәр дип искә ала. 1943 елда сугышка китә һәм Суслонгерга эләгә. Суслонгердан котылгач, Япония шикләрен саклый. 1951 елда гына хәрби хезмәттән азат ителә һәм гомер буе тимер юлда эшли. Фәтхрахман абый гына түгел, аның тормыш иптәше дә Бөек Ватан сугышы елларының бар авырлыгын үз җилкәләрендә күтәрә. Бу хатирәләр уллары Илгизнең хәтерендә дә бик нык уелып калганнар. Яшь вакытта вообще ветераннар почетта түгел бит инде. Менә соңгы вакытларда гына нигә чакыралар 9 майга балай да килеп, яшьлек мәктәптән балалар да килеп поздравлять итәләр. Сөйләгәне булмады, Суслонгерны постоянно сөйлидер инде. Менә шулай булды. Ашарга булмады инде. 10-11 метрлы телеграф баганасы опайтадыр икти, урманнан кисепти, взвод отделение белән инде артка борылып карасаң ятып калган кешеләр күбәйә дип сөйләде инде ул. Фәтхрахман абыйның тормышында югалтулар да күп була. Өлкән яшьтәге кеше барсында йөрәгенә якын алып борчыла, аңа тән сызланулары да истәлә. Ләкин 9 май бөек җиңү бәйрәме аның өчен кадерле бәйрәм булып кала. Җиңү бәйрәме 9 майга Раил белән никилеп айдар әйтсәләр инде, иртә баштан киенеп куя инде барабыз дип. Сәгать 9да ук чыгып китәбез инде без анда. Кешеләр белән сөйләшәм, иптәшләрне күрәсе бар. Сөйләшеп, кешеләр белән сөйләшергә дип, шунда барып торабыз инде без. Шәмәрдән авылында яшәүче тагын бер ветеран Ибрахимов Биктимир Тимирбай улы шушы көннәрдә 95 яшьлек олы юбилеенда каршы алачак. Саба районының Өчнарат авылында туган Биктимир сугышка 1942 елда китә һәм Ленинград фронтына эләгә. Ана сугышка 42 елның 1 май көндә моннан киттек, моннан. Анда Өчнарат авылынан туган мин. Моннан туган Шәмәрдән Габдулдарстан тага. Шундан аттылар, пузга утырып Агырзада. Агырзадан 10 мартта Агырзадан җибәрде сугышка Ленинградка баргылардан мин. Бандылар эшләттеләр. Алкоптар каттылар. Бу шандан мин сөйләгән Казандан алабыз дип. Ул Ленинградны алдылар, Мәскәүдә, Москвада, яни сугыш булдыра. Анда Сталинградка келди. Сталинградтан булгарга чыга алмады ана. Ана чыккан булса, Казанга келмекче бар шундан. Сугышта анда Ленинградтан узак торманып йөргәндә монда 2 айда кайттым. Ранный булгач. Шунда ранный булганда медаль алып булмады. Анда менә шул начальникларда үлеп калды. Сугыштан яраланып кайткан Биктимир абый узак еллар нефтебазада каравылчы булып эшли. Тормышыбыз җитеш булсын дип тырыша. Бар канаты Мәгърүзә апа вафат булса да, балалары, оныклары янәшәсендә картлыкка бирешмәскә тырышып гомер кичерә. Фәтхрахман абый да, Биктимир абый да балаларының кайгыртуын тоеп яшәү белән бәхетле. Игътибар, кайгырту аларның гомер күзләрен тыныч, имин итә. Бу атнада Лисхоз бистәсендә яшәүче Нәфисә Мифтахова үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Аны котларга район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, урындагы җитәкчеләр, туганнары килгән иде. Сезне чын күңелдән сезнең шушы юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Зур юбилеегыз сезгә барлык эшләгән эшләрегез өчен зур рәхмәт. Сезнең эшегез, сезнең тырышлыгыгыз аркасында без менә шушылай аяз күкле тыныч дөньяда яшибез бүгенге көндә.
90 яшьлек юбилейын каршы алучы Нәфисә әби дәүләт программасы буенча төзелгән менә шушы матур, якты өйдә гомер кичерә. Янына иң кадерле кешеләре, туганнары, дуслары җыелган. Бәк рәхәт узды, Аллаһка шөкер. Нәйе, сугышын да күрдек, ачысын да күрдек, тишен да күрдек, бик рәхәт вакытлары булды инде. Аллаһның без мондый көннәрне күребез уйламадык инде. Аллаһка шөкер, тамак тук өстен искә кияргә булмады, ашарга булмады, кышыткан әйбәт булды, антыннан зәк. Bunun böyle yaşadık indi. Neyse iş var. Bugünden onda çıkıp gitmedik işe Allah'a şükür. Neden civermediler kalkuzun. Kalkuzun nindi ağır işi var. İşledim inatını. Belki yine bu sonunda kişim var diye işledim anda. Öyle. Orada yaşayın güzelim. Яшьтәшләре сыман Нәфисә апада тормышның бар сынаулары аша үтә. Тумышы белән ул Килдерәк авылыннан. Лесхоз бистәсенә 1950 елда күченеп килгәннәр. 5 елдан соң Бөек Ватан сугышында катнашкан Кыям исемле егет белән гаилә корып җибәрәләр. Әби лаеклы ялга чыкканчы ипи пешерүче булып хезмәт куя. Бүгенге тормышы шөкер итәрлек булса да, һаман да үткәннәрне үзәге өзелеп искә ала. Авыр булмагандыр инде ул. Кышытканда тәнне диге ятып башлыйдыр. Unda işe varmış. Bunlar aniler uğrakka varatırgan diye, aninin uğra uğrağına hazır da hayran kalan. Günüzün uğralar tutarlar, uğralar, bıkrayı uğralar yine. O şeylana sinci uğrakanlar olar. Hazırlar isim geçip oturan bile şu. Яш барган сайын тәрбиягә мохтаҗлык та арта. Юбилярны бер туганы Мансур абыйның кызлары, туганнары һәрвакыт игътибар үзәгендә тота. Карилар, рәхмәт барсына кошаталар, җирләр пешереп киләләр, җуалар, мунчагап китәләр. Бөтен нәрсәне эшлиләр, Аллаһка шөкер. Киңәш сорап менсәң киңәшче, сыр сөйләсәң сырдәшче. Моның эшләгәне бик күп булды. Бу пекарняда эшләде. Алар пешергән ипине Только лесхоз гына түгел, бөтен Казан күчтән эшкә алып китә иде. Вакытында бик каты эшләгән әбиләр булар. Абыйсы бар иде, абыйсының 2 кызы бар. Берсе Рәйсәйсен, берсе Сания. Алар аны гел карап торалар. Бөтен эшен, бөтен эшләрен эшләп караучысы алар. Туганнары бик әйбәт, күршеләре бик әйбәт. Әбинең бер нәрсәгә мохтаҗлыгы юк. Нәфисә әби ил район җитәкчеләренә күркәм өйдә яшәткәннәре өчен һәр көн рәхмәтен укый. Тәрәс төбен тутырып гөлләр үстерә, яшелчә, җиләк-җимеш үстерергә дә ярата икән. Озак яшәүнең сире хезмәтне сөюдә ди. Хәзер спорт яңалыклары хакында 22-23 сентябрьдә Тимершык авылының спорт залында бадминтон буенча Татарстан Республикасы чемпионаты булып узды. Әлеге ярыш 15-нче сәламәтлек авыл спартакиадасы кысаларында узды. Тантаналы ачылышта Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Татарстан Республикасы җыелма командасының баш тренеры Игорь Назаров, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка җаваплы кешеләр катнашты. Спортчылар Азнакай, Спас, Түбәнкама, Әлмәт, Актаныш, Кайбыш һәм республикабызның башка бик күп шәһәр районнарыннан килгән иде. Ярышта райондашларыбыз уңышына килгәндә ялгыз разрядта Ольга Иващенко беренче урынга лаек булды. Парлы разрядта шулай ук Ольга Иващенко һәм Гөлнара Зарипова беренче баскычта. Ир-атлар арасында парлы разрядта Ильяс Шихабиев, Илшат Миннәгалиев беренче урында. Команда зачетында беренчелекне Саба районы командасы яулады. 2дә Актаныш районы, Алексеевский районы 3нче урында. Инде әйтеп үткәнебезчә, халыкара өлкәннәр көне якынлаша. Әлеге дата районыбызда өлкәннәребезне хөрмәтләгән чараларга бай була. Быелга бәйрәмгә булган спорт чаралары инде старт алды. Нәрсә дисәң дә өлкән буын кешеләре эшкә җиңел карашлары үткен үзләре бердәм. Якынлашып килүче, үзләрен олылаучы бәйрәмгә багышланган чараларны да алар үзләре башлап җибәрде. Бигрәк тә спорт бәйгеләрен үз итә өлкәннәребез. Кичә район мәдәният йортында спорт бүлеге оештырган шахмат ярышына да алар җиңәргә генә дип түгел, аралашырга, чордашлары белән очрашып, кәеф күтәренкелеген арттырырга дип тә килде. Хәзер инде алар лаеклы ялда төрле һөнәр кешеләре, кемдер гармунчы, кемдер укытучы һәм башкалар. Күңел халәтләре яшьләргә Хәлил Кадыровка 65 яшь булса да, җәмәгать эшләреннән читтә калмый. Лесхоз бистәсендә мәдәният йортында гармунчы вазифасын башкара ул. Шахмат белән эштән үгез балачактан мәктәптән уйлап шулай иттек. Менә хәзер минем шахматтан бик нитмәй күз начар минем. Бер күз битенә күренми. Бер күз теге операция ясаткан идем. 11 калды, әйбәт булмады. Менә шул
шахматны бит нитеп булмый, күреп торып, фигура күп, вакыт белән бит. Вакыт белән булмаса, әзрәк уйнап була, ну, вакыт белән карап торып булмый, бер күз белән булай 10%. Бирок шашка уйныйсыз инде малай. Шашкалай. Шашкалай Аллаһ шөкер. Булай йөрим гел һәр 5-6 ел инде. Республиканский лигада барабыз. Әмінә лесхоз бистәсеннән килгән Хәмит Агый Мөхтәсимов гомерен мөгаллимлек эшенә багышлаган, мәктәп белән җитәкчелек иткән кеше. Спортның да берничә төрен үз итә. Шакырганның берсендә калганым юк, шакырып торган көндәре Аллаһка шөкер киләм, йөрим, уйнаймыз. Әйе, менә шахматта эшләгән дәресләр белән сез шөгыльләнергә яратасыз, менә спорт төрләрендә сез һич белмәсез бит инде. Спорт ярышларында. Безнең өчен спорт ярышлары бөтенесе мәсәлән сепаторны бөтенесен яратабыз, йөрибез, йөгерәбез дә. Әле Нижекамскида булып кайттык ялгадыра. Әйе, йөгердек. Гомер 22 километрга. Бик рәхәт түгел, тренировкасыз. Мәктәптә дә шөгыльләндем, директоры, студент вакытта да йөгердек, сикердек. Армиядә дә шөгыльләндем. Шуларның файдасы хәзерге көндә дә әзрәк хәрәкәтләнә. Өлкәннәр көне уңайыннан үткән бу ярышта үзләрен инвалид уенчылар да сынады. Гомумән әлеге чара алда торган шактый гына бәйгеләргә әзерлек буларак та узды. 4 октябрь көнне шашканың 2 төре буенча, халыкара шашка һәм рус шашкасы буенча ярыш уздырачакбыз. Аннан соң 9 октябрь көнне өлкәннәр арасында 2 яшь группасында уздырабыз 25 метрга йөзү буенча район беренчелеге. Бу ярыш шулай ук республика ярышына сайлап алу ярышы булып тора. Безнең район өлкәннәре спортка бик теләп кушылалар. Моның дәлиле булып, менә май аенда узган 3нче буын республика 8нче спартакиадасында 33 районны узып, беренче урынны яуладылар. Анда 4 кешебез призер булды. Бүтүнсендә хайран яракка калдырып дип әйтергә кирәк. Анда ату, йөзү, йөгерү, дартс кебек ярышлар булды. Барсында да призер булмасалар да күбесе призерга якын булып килделәр. Шуңа күрә киләсе елга да өметләребез зур. Безнең инде билгеле бер группа тәшкил булды. Иң яхшы, иң актив спортчылардан алар алдан ук әзерләнә башлыйлар. Шуңа күрә нәтиҗәләре дә яхшы. Менә 30 октябрь көнне тагы шушы 3нче буын спартакиадасының бер өлеше булган республика йөзү ярышы бар. Анда бер ир, бер хатын-кызны чакыралар. Ансына да барып уңай нәтиҗә ясарбыз дип өметләнәбез. Якынлашып килүче бәйрәм белән барлык өлкәннәребезне котлыйбыз һәм һәр вакыт шундый көр күңелле, җыр телле һәм сәламәт булуларын, уңышка ирешүләрен телибез. Сабат өлкәннәре телевидениесында атна информацион программасы шуның белән тамам. Өлкәннәрне якынлашып килүче бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Аларга матди ярдәм дә, якты йөз, ягымлы сүз дә бик кирәк. Саулык, бәхетле картлык телибез сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.